Арча районының Төбән Ата авылыннан Роза ханым белән Дине безнең һәрвакыт әни булсын дигән бәйгедә җиңеп чыктылар. Алар беренче урын алдылар. Котлыйбыз сезне шундый матур җиңүегез белән. Һәм инде алар менә редакциягә килгәчтен безнең журналны әле аларга килеп җитмәгән икән беренче сан. Аны матур иттереп карап, укып утыралар. Динәгә бик ошап китте. Шулай бит, Дине? Ошадымы сиңа? Burada ekiyetler, şiirler de var yani. Yanında türlü oyunlar. Сы наклейка инде. Наклейканы дөрес итеп урыннарына ябыштырырга кирәк. Nasılsa zorak bağlar şimdi. Türlü oyunlar da var iken bu durumda. Yanında başlatmışlar da var. Şadı mı sen adına? Benim de indi motor resimler yasap jiverir. Рәсем ясый беләсеңме, Дине? Рәсемнәрен безгә ясап җибәрсең тагын, яме? Шулай инде ул бит инде безгә рәсем бәйгесендә җиңде, шулай бит. Нин матур итеп ясап җибәргән. Менә журналга да ясап җибәрсең, яме? Дине, сиңа уңышлар телибез. Әлеге Дине безгә безнең 5 кенә яшь икән. Алга таба безнең мәктәпкә кергәнче журналны укып үсерсең. Безнең белән дус булып калырсың, безнең бәйгеләрдә алга таба да катнашырсың, яме? Yarabbim.